Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры 5 августтан театр ишек алдында урнаштырылган махсус сәхнәдә ачык һавада тамашачыларга спектакльләр күрсәтә башлый. Бу уңайдан театрның директоры Фәнис Мусагыйтов белән әңгәмә корарбыз. Исәнмесез, ачык сәхнәгә әзерлек ничек бара? Хәерле көн, хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Безнең Тинчурин театры нинди генә вакыт булса да, ул инде иеләнгән, элек-электән чаналарда йөреп, ат арбаларында йөреп, спектакльләр куеп йөргән. Шуңа күрә без мондый пандемия вакытында буйгып тормыйбыз. Хәзерге вакытта безнең репетициялар бара, төрле видеолар төшерәбез. Һәм менә тагы бер яңалык театрдан безнең үзебезнең ишек алдында, театр ишек алдында инде бик матур гына сәхнә кордык. Һәм ул сәхнәдә ачык һавада, bütün кагыйдәләрендә үтәп, спектакльләребезне тамашачылар хузурына чыгарырга уйлап торабыз. Безнең спектакльләрдә менә 5 август көнне безнең Туфан Миннуллинның «Студенческий договор» дигән спектакле, музыкаль комедиясын күрсәтергә уйлыйбыз. 6 август көнне Хәй Вахитның «Туй алдыннан» спектакле, «Син бит минем бер генәм» спектакле 7 август көнне, 12 август көнне инде «Алтын көз» спектакле, 13 август көнне «Кияүләр» Хәй Вахитның һәм 14 август көнне «Алай түгел, болай ул» дигән спектакльләрен күрсәтергә уйлыйбыз. Фәнис әфәнде, саклану чаралары да шулай ук күрелә торгандыр әлеге спектакльләр вакытында. Монда инде куркып торасы юк. Bütün спектакльләребез ачык һавада булгач, җилләтле һәм сәхнәбездә тамашачылар утыра торган урындыкларыбыз да безнең инде җилләтелеп тора торган урында була. Һәм керү ходында безнең тикшереп кертәбез температураны, кешенең температурасын. Була кемнең маскалары юк, аларга маска тәкъдим итәчәкбез, перчаткалар тәкъдим итәчәкбез. Шулай ук безнең инде су, чәй сату урыннары булачак, урамда, ансыда. Андый монда яңгыр дип уйлыйсыз икән, инде яңгырдан кача торган урыныбыз да бар. Анда без брезентлар белән капланган була. Ярым түбә ясыйбыз. Тагы да үтенечебез бар. Килергә теләүчеләр үзләре белән зонтикларын да алып килсәләр, яхшы булыр иде. Шушындый узак кына тамашачыбыз белән күзгә күз карашып очрашуларыбыз биткәннән соң biz de sağındık, siz de sağıngansınızlar. Şuna göre kiligiz, karagız. Elekege, soğuş vakitlarında bulgan, aşık sahnede koyulgan spektakllerini yanadan kaytarabız. Nindigine vakit bulsa da teatrının işçenliği bir vakitte tutalып durmagan. Şuna göre sizin şakırabız, kiligiz, rahim etiniz, sizin kütəbiz. Үзебезнең театрыбызда. Рәхмәт, Фәнис әфәнде. Рәхмәт. Безнең белән видеолемтәдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры Фәнис Мусагыйтов булды.